Галимжан Гыйльманов. Албастылар. 16-нчы бүлек. Ул көнне Хәлим гадәттәгечә иртә торды. Кыш сайравы басыла башлаган вакыт. Анда-монда гына чыркылдап куйган ялгызак кыш тавышына игътибар итеп тә тормыйча, Хәлим тиз-тиз генә җыенып тышка чыкты. Урман арасына көн яктылыгы соңрак иңә. Күк йөзе яктырып беткән инде. Ә урман куелыгындагы алачык тирәсе һаман әле төн пәрдәсеннән арына алмый җафалана. Җәй уртасында гына була торган хәл. Һавага салкынлык керә, үләнгә мул булып чык төшә. Хәлим бер мизгелгә генә тукталып, күк йөзенә карап алды да кыйга табан китте. Әмма берничә адым атлауга ук баскан урынында катып калды. Аның әле уянып та, ачылып та бетмәгән күзләре кые янындагы шәрә кыз гәүдәсенә тап булып, шар ачылган килеш хәрәкәтсез калдылар. Күзләрдән күрә гәүдә әгъзалары да кымшанмас булды. Хәлим утарда пәйда булган көнне үлән кайнатмасы кертеп биргән кыз кые бурасына беркетелгән ялгашта юынып тора иде. Аның хәрәкәтләре шул кадәр салмак, нәзберек иде ки, зифа тәненнән, учларыннан, бармак араларыннан агып төшкән су тавышсыз-тынсыз гына яшел чирәм өстенә тамып тора. Кыз шул кадәр мавыгып юына, ул башын артка чиеп, учларындагы суны йөзенә кыя, аннары шул су агымына ияреп, кулларын бөтен тәне буйлап шудырып төшерә. Бу куллар башта йөзләрен сыпырып үтә. Аннары кызның зифа, озын муены буйлап аска төшә башлый. Калку, тулы күкрәкләре тирәсендә бераз иркәләнгәннән соң, биленә юнәлә һәм ике бот аралыгына кереп югала. Хәлимнең кызны күп булса 4-5 мәртәбә генә күрүе иде. Кайчан күрсен ди ул. Иртә таңнан эшкә, урманга, кышкылыкка утын әзерләргә чыгып китәләр. Көндезге ашны 2 сынык ипи белән берничә бәрәңге, яисә какланган ит телемен, өстә 1 шешә сөтле үлән чәен үзләре белән алалар. Кич тагын соң кайтыла, кичке ашны караңгыда гына капкалыйлар да түшәкләренә кереп егылалар. Хәлимгә кадәр яшәгән 2 ир аерым торалар. Хәлим әлегә кадәр аңлый алмый, нигә аны алачыкта тоттылар икән. Шул ук алачыкта Хәлимне урманга алып кергән карчыклар белән бергә әлеге кыз да яши. Аларга керү ишеге генә башка. Хәлим айнып киткәндәй булды. Әйе, шушы урман дөньясында менә инде берничә атна яшәвенә карамастан, ул бу кызны бик сирәк күрә иде. Кыз юынды да юынды. Хәлим тышкан сагалаган мәче кебек һаман да бер халәттә, бер мыскалда кузгалмый тора бирде. Аның йокысы тәмам ачылып бетте. Ул үз хәленнән кыенсына да башлаган иде инде. Менә ул кире борылып алачыкка кереп китәргә уйлады. Әмма атлау өчен аякларын алыштырып куюы булды, сукмакта яткан коры ботакның шартлап сынуы булды. Иртәнге таң балкышы яктылыгында суда кыйынучы кызның куллары асылынып калды. Учындагы су зифа тәненә килеп җитә алмыйча үлән өстенә агып бетте. Кые янында торган сихри сын салмак кына алачык ягына борылды. Хәлим дә алачыкка таба борылып беткән иде. Әмма шул килештә кызның карашын тыеп алды. Тыймаслык та түгел, бу караш учакта кызган ук очы кебек, аның аркасын яндырып күйдереп керә иде. Хәлим алачыкка ничек барып җиткәнен, ничек кергәнен сизми дә калды. Бераз хуш йыганнан соң аланга чыга торган түгәрәк ишек янына килде, тышка күз салды. Әлбәттә, аны бу мизгелдә бары тик теге кыз гына кызыксындыра иде. Тик бу юлы кые буш иде. Бары тик аның тирәсендә җәелеп яткан яшел келәмдә су тамчыларының иртәнге кояш нурларында җем-җем килеп елмаешуы гына күңелгә ниндидер җанлылык, күтәренкелек биреп тора. Тик бу юлы кые буе буш иде. Бары тик аның тирәсендә җәелеп яткан яшел келәмдә су тамчыларының иртәнге кояш нурларында җем-җем килеп елмаешуы гына күңелгә ниндидер җанлылык, күтәренкелек биреп тора. Шушы көннән башлап Хәлим кызны оныта алмады. Нәрсә генә эшләсә дә, каягына барса да, һаман шул кыз турында уйлады. Үтә күренмәле зифа гәүдәсе, кояш нурлары кагылуга да калтыранып куя торган нечкә биле, калку нәфис күкрәкләре, биленә җитеп үскән куе кара чәчләре күз алдына килә дә баса. Хәзер аңлый Хәлим, аның бит гомер тактасы, язмыш кенәгәсе буп-буш булган ул вакытта. Үткәне убылып әллә кая киткән, киләчәге, ә менә яшәеш көнендә аның өчен бердән-бер матурлык шушы сихри урман кызы булган.
Ләкин ничек кенә тырышса да, Хәлим кызны бик сирәк күрә иде. Кайчакта иртәләрен бергә ашыйлар, кайчакта кичен кайтмаган сыерларны куарга чыгалар. Шулай бердән бер көнне сыерлар кайтмый калды. Карчыкларның шымлы пышылдашуын, ирләрнең озаклап урман авызына карап торуларын күргәч, Хәлим уйлап куйды. Нәрсәдер булган сыерларга. Гадәттә, маллар күршедәге калку аланлыкта йөриләр. Урман эченә бик кермиләр. Бу юлы аларны нидә булса куркыткан ахры. Әле генә күз алдында йөреп кайткан ике сыер кинәт кенә юкка чыкты да куйды. Карчыкларның калкурагы ишарәләп кенә кызны чакырып китерде. Аңа кулындагы таягы белән сыерлар аланына төртеп күрсәтә-күрсәтә, ашыгып нидер сөйләргә кереште. Кыз дәшмичә генә тыңлап торды да, аңладым дигән кебек башын кагып алды. Аннары Хәлим янына юнәлде. Хәлимнең йөрәге ешрак тибә башлады. Тәнендә каны кытырынды, уч төпләре тирләп чыкты. Шулай да ул читкә тайпылмады, каушавын сиздермәде. Кыз Хәлим янына килеп җитте, уң кулын сузып, үзенең нәзек бармаклары белән Хәлимнең көрәктәй учларыннан тотты. Аны урманга таба тартты. Әйдә киттек, Хәлим. Хәлим ниндидер көчле гипнозга эләккән кеше кебек, теләсә-теләмәсә дә кыз артыннан кузгалды. Бераз баргач, кыз кулын ычкындырды. Аннары күз ачып йомганчы урман куелыгында юкта булды. Кызның җитезлегенә, елгырлыгына сокланып, гаҗәпләнеп торырга Хәлимнең вакыты юк иде. Ул да йөгерә атлый урман эченә барып керде. Агач араларыннан кыргый җәнлек кебек шуышучы кызны күреп алды. Әйе, кыз бу минутта шуышып барган киеккә охшаган иде. Ник бер шарт иткән тавыш чыксын. Әнә Хәлимнең аяк астында тәмук кисәүләре янган тавышлар чыгып кала. Аның авыр солдат ботинкаларына юан агач кәүсәләре дә түзми, баскан сайын шапылдап яисә ухылдап калалар. Кызның аягында кунычы тезгә кадәр күтәрелгән җиңелчә тире итек, бу итек табанына юка киез кагылган. Озын күлмәк итәкләре һава кебек җиңел, аның чабулары куакларга эләгеп, ачылып китә. Шул вакыт аның матур, зифа аяклары балкып күренеп кала. Хәлим барган уңайга һич алдына карамый. Кызның әнә шул аяк бутларына карап бара. Бу күренештән үзенчә тәм таба. Күңелендәге шымлы бушлыкны тутырырга тырыша иде. Илә баса, мәче кебек качапса, урман эченә кирип барган кыздан ничек тә калмаска кирәк иде. Ә кыз тә итми бара. Җиндер бу. Хәлим тәмам арыды. Бираздан аны инде кызның шәрә бутлары да кызыксындырмый башлады. Ниһаять кыз туктады, бармагын ирененә куйды. Алдагы яктылыкка ымлады, үзе алдындагы балан куагын ике якка айырып, алга карарга кушты. Хәлим аланга бер күз салу белән ах итте. Кичкенә аланлык уртасында бер сыер тора. Икенчесе яткан. Ятканы ыңрашкан кебек мөгрәп куя. Кыз икенче бер якка төртеп күрсәтте. Хәлим күпме караса да берни күрмәде. Берни күрмим дигән кебек җилкәсен сикертеп куйды. Кыз тагын күрсәтте. Хәлим нишләсен? Тагы башын сузып карады. Бөтен аланны җентекләп күздән кичереп чыкты. Ниһаять, әнә анда берничә әрем башы сылкынып куйды. Юкла, нинди әрем башы булсын? Ниндидер җәнлекләр бит булар. Бүреләр? Бүреләр. Хәлим үз ачышыннан үзе куркып сискәнеп китте. Хәтта читкәрәк тайпылгандай булды. Кыз моны шундук сизде, матур иреннәрен җәеп елмаеп куйды. Әмма бу елмаю озакка бармады. Кызның йөзе кискен тартылып, ул тагын алга, алан уртасында мөгрәп торган сыерларга төбәлде. Менә ул алга омтылды. Хәлимгә ишарә белән урынында калырга кушты. Шулай да якында гына яткан калын күсәккә ымлап күрсәтте. Ал янәсе, кирәк булуы бар. Үзе әллә каян гына киң пычак тартып чыгарды, аны авызына кабып, аланга табан үрмәләп китте. Хәлим бер үзе ут ятып калды. Кыз үрмәләде дә үрмәләде. Менә ул сыерларга якынлашты. Сыерлар моны сизенде ахры. Кыймылдаша, тынгысызлана башладылар. Җирдә ятканы бигрәк тә ачыргаланып мөгри. Бер-бер зыянга тарган ахры. Сыерлардан 10-15 адымда читтә утырган бүреләр дә нидер сизенде. Алар берәм-берәм чиратлашып утырган урыннарын алыштырдылар. Ниһаять кыз сыерлар янына барып җитте. Барып та җитте, турып та басты. Хәлимнең җаны табанына төшеп тә китте. Ник күренде инде ул? Хәзер башын ашыйлар бит моның дип уйлап бетермәде. Бүреләр читләтеп алга кузгалдылар. Үзе дә сизмәстән күсәген күкрәгенә кысып, Хәлим дә алгарак омтылды. Ул дигәнче аланга чыгып, үлән арасына ятты.
Бүреләр кызга ташланса, 5-6 сикерүдә барып җитәчәк ул. Кыз үзен бик сәер тотты. Менә мине күрегез дигән кебек арлы-бирле узды да, үзе бүреләргә каршы килә башлады. Тешләрендә 2 яклы пычак, түшенә күтәрелгән кул бармаклары киерле ачылган. Бүреләр аңа каршы 2 яклап киләләр иде. Кыз әле берсенә, әле икенчесенә карап ала. Менә ул иелә башлады, тәмам җиргә чүгәләп бетте. Аннары 4 аяклап йөреп китте. Шулай кул аягында торган килеш бүреләр каршында пәйда булды ул. Хәлим нишләргә дә белмәде. Ары-бире каранды, кулындагы таякны тагы да җайлабрак тотты. Әмма алгарак барырга батырчылык итмәде. Тешләренә пычак кыстырган килеш, кыз бер вакыт әллә нинди ямьсез тавышлар чыгарып ырылдый башламасынмы? Бүреләр моны көтмәгәннәр иде ахры, туктап калдылар. Әмма бик азга гына туктаган булып чыктылар. Әле уңнан, әле сулдан урап, кызга табан шуыштылар. Кыз тагы да хәтәррәк ырылдады. Күзләрен шикрәйтеп, маңгаен теге бүреләрнең маңгаена терәп диярлек, шыңшый-шыңшый ырылдады ул. Алар арасында 2-3 адым гына ара калган иде инде. Башын быргалый-быргалый, чәчләрен тузгытып, куллары белән үлән йылкый-йылкый бәргәләнгән кызга карап, бүреләрдә каушабрак калдылар ахры, бераз арткарак чигенделәр. Ничек килгән булсалар, шулай ук шуышып, элекке урыннарына барып утырдылар. Кыз да тынычланды, әмма урыныннан кузгалмады. Тыныч кына ырылдап тора бирде. Бираздан күзләрен бүреләрдән алмыйча гына Хәлимгә дәште. Китмиләр. Әзер булып тор, хәзер башлана. Шул вакыт Хәлимнең күз карашы ияреп өлгерә алмый калган бер хәл булды. Кыз ияген алга чиеп, күккә карап, ачы итеп улап җибәрде. Аннары сикереп торды да бүреләр өстенә ташланды. Бүреләр моны көтмәгәннәр иде. Кыз 2-3 сикерүдә алгарак чыгып утырган баш бүре тешләрен ыржайтып ырылдап алды да, башын бер якка кискен тайпылдырып, куаклар арасына кереп чумды. Аның артыннан икенчесе иярде. Кыз бер улап, бер кычкырып, бүреләр басып торган урынга барып җиткәндә, качып киткән ерткычларның ырылдавык тавышлары басылган иде инде. Баш бүре таптанып торган җиргә барып җиткән кыз, үкереп улап шул урындагы үләннәрне, вак-куак үсентеләрен йылкый башлады. Хәлимнең күңеленә шым йөгерде. Куркуыннан, акылыннан шашты мәллә бу кыз. Ялгызы бүре көтүенә каршы бармас иде. Аз гына акылы булса. Хәлимнең шымы артканнан арта барды. Чөнки кыз җир тырный-тырный улавыннан туктарга җыенмый иде. Хәлим үзе дә сизмәстән кыз янына омтылды. Бүреләр кереп киткән ешлыкка тагын бер мәртәбә караш ташлады да, сак кына басып аланга юнәлде. Хәлим барып җиткәндә кыз бераз тынычланган, әмма һаман да шыңшуыннан, ыңгырашуыннан, иңрәп елавыннан тукталмаган иде. Хәлим тезенә чүгәләп, сак кына кызның иңбашына кагылды. Кыз аның кулын тоймады. Юк, тойган икән, сулкылдавын җиңә алмыйча, дымлы йөзе белән Хәлимгә табан борылды. Хәлим сак кына аны үзенең куенына кысты. Кыз моны тойды. Җиргә таянып торган кулларын бушатып, Хәлимне кочаклап алды. Аннары чын кешеләрчә, чын кызларча чыелдап елап җибәрде. Хәлим нишләргә дә белмәде. Әмма ул бу вакытта кызны тынычландырырга кирәк түгеллеген белә иде. Әйдә еласын. Яшь белән бергә бөтен куркуы, кара коты, кара умае чыгып бетсен дип уйлады ул. Үзе кызның озын, куе чәченнән салмак кына сыйпап торды. Ниһаять кыз тынычланды. Башын күтәреп, Хәлимнең күзләренә тутырып карады. Йылдызлы айлы күк кебек тирән, шиксез иде бу күз карашлары. Гүя юеш күк йөзе читеннән якты кояш чыгып килә. Менә ул болытларны кысырыклый-кысырыклый күкнең икенче читенә узды, кара пәрдәне күтәреп, нурларын иреккә чыгарды. Дөньяга ургылып яктылык килеп керде. Кызның шар ачык күзләре тарая башлады. Менә озын кара кирфекләр калтыранып алдылар. Ярымай кебек кашлар дулкынланып киттеләр. Кыз Хәлимнең күзләреннән күзен алмыйча рәхәтләнеп елмаеп җибәрде. Алар бер-берсенә тотынышып торып бастылар. Кыз салмак хәрәкәтләр белән Хәлимгә ишарәләп дәште. Хәлим, аннары уң кулын күкрәгенә куеп, үз исемен әйтте. Майя. Хәлим төшенүен белдереп, кыз артыннан кабатлады. Майя. Сыерларга әллә ни зыян тимәгән иде. Берсенең муены йыртылган, икенчесенең арт саны умырылып төшкән, әмма сөяк санаклары зыян күрмәгән.
Канда егәрлек хәл китәрлек күп акмаган. Хәлим белән Майя ятып торган сыерны хай-хайлап торгыздылар да кайтыр сукмакка төштеләр. Хәлимнең йөрәге урынында түгел. Ул һаман артына борылып карый. Бүрләр иярмәгәнме янәсе? Кыз моны сизенде ахры. Тыныч кына әйтеп куйды. Хәзер килмиләр инде алар. Ачлыкны курку җиңде. Куркуны берни дә җиңә алмый. Ул урманда иң зур көч. Син дә курыкма. Курыкмасаң, берни дә булмас. Хәлим Майядан беренче урман дәресе алды. Сыклануын яшерә алмыйча, ул юл буенча Майяны күзәтеп барды. Кичке иңгер-миңгердә дә әнә ничек матур бит ул. Йөзендә кырыслык, горурлык катышты кәберлек барбарын. Әмма алар да матурайта гына бу урман кызын. Кай арада чәчләрен артка җыеп бетереп куйган, баш очына аклы-каралы буй тасма бәйләгән. Тасманың алгы өстенә ылыс кыстырган артыш ботагы. Җен пәриләрдән, зәхмәт сихердән саклый торган артыш бит бу. Менә кызык. Һич кенә дә Хәлимнең башына сыймый иде. Ничек шушы яшь сылу кыз бүре өерен куркытып җибәрә алды соң? Ырылдап кына куркытып кара син аларны. Ниндидер хикмәт бар монда, сер бар, сихер бар. Хәлим тагын уйланды. Каян гына белеп бетерә икән бу кыз урмандагы бихисап күп сукмакларны. Әнә сыерлары да белә тагын. Кирәкле сукмакны үзләре сайлап, акрын гына атлыйлар да атлыйлар. Ара тирәгенә мөгрәп куялар. Савылмаган сыер гына шулай кычкыра. Хәлимнең уйларын укып барган диярсең, Майя йөгереп барып, артта баручы сыерның имчәкләрен капшап карады. Аннары Хәлимгә борылып, алдагы сыерга төртеп күрсәтте. Сөтен эч, үзеңә дә хәл керер, сыерга да җиңеләер, диде. Хәлим аңламады. Ничек инде эч? Кем савып бирә? Савыты да юк бит әле аның. Ул икеләнеп уйланып торган арада, Майя арттагы сыер янына килеп, аның астына ятты. Аннары башын калкытып, сыер җиленен кушучлап тотып, бер имчәкне авызына капты. Хәлим гаҗәпләнү катыш кызыксынуын җиңә алмыйча, Майя янына тезләнде. Кыз исә имчәкне авызыннан аермыйча гына икенче сыер ягына ишарәләде. Бар им, янәсе. Хәлим үзенең тәнен үзе туймыйча аягына басты, алдарак туктап калган сыер янына килде. Йөзен чытып кына аның астына сузылып ятты һәм йөзенә тияр-тимәс торган кытыршы имчәкне авызына капты. Суырырга тырышып карады. Сөт килмәде. Көне буе ялан сибереп йөргән имчәктән әшкелтем үлән исе килә иде. Хәлим куллары белән җиленне кыскалый башлады. Ниһаять, беренче сөт тамчысы аның теленә агып төште. Аннары икенчесе, өченчесе. Бераздан Хәлим тәмам җайлашып китте. Ул бер ритмга төшеп, салмак кына имә башлады. Җылы сөт аның бөтен тәненә шифа биреп агылды да агылды. Ә бу рәхәтлек узакка бармады. Кемдер аның им башына кагылды. Я җитте, әбиләргә дә калсын, диде. Хәлим битләренә, муен туш тирәләренә чәчрәгән сөт тамчыларын сөртә-сөртә торып басты. Тагын кузгалдылар. Сыерларга җиңел булып китте ахры. Адымнарын тизләттеләр. Үзләренә дә хәл керде. Шул кузгалудан башка тукталып тормадылар, кайтып та җиттеләр. Утарга керә торган аланлык авызында аларны әбиләр көтеп тора иде. Кыз озак сөйләшеп тормады, Хәлимгә борылып та карамыйча алачыкка кирип китте. Хәлим сыерларны лапаска ябарга булышты. Әбиләр йөгерә-йөгерә сыерларның җәрәхәтләрен дәвалый башладылар. Хәлим нидер сорашырлар дип көтсә дә, беркем бер авыз сүз чыгармады. Бераз таптанып торганнан соң ул үз ятагына юнәлде. Яткач та озак йокыга китә алмады. Әбиләрнең сыер савып, эшкеренеп йөрүен тыңлап ятты, Майя хакында уйланды. Нинди кыз ул? Әбиләрнең кызы түгел ул. Бик яшь бит, ә нинди чибәр. Күзләре ут күмер. Иртәгә күрешерләрме? Тизрәк таң атып, иртә булып, тагын күрәсе иде аны. Хәлимнең күңеленә кара елан булып бер уй шуып керде. Ә үзең кем соң син? Каян? Нигә монда яшисең? Ни өчен? Шул вакыт бүлмәдә ут сүнгән кебек, аның хәтер зиһенендә сыек кына янып торган яктылык бер көнне Хәлим утарда яшәүче ирләргә күренми торган канатларын сәләмә кием кигән ирләрнең арка бөкресенә карап берничә сәгать баргач, дәшми булдыра алмады. Туктыйбызмы? Хәлим арудан әйтмәде моны. Ирләр белән сөйләшәсе, якынрак танышасы килүдән әйтте. Инде атна буе урманда утын кисеп тә бер авыз сүз сөйләмәгән кешеләр ишалар. Ирләр Хәлимнең әйткәнен генә көткән кебек,
якындагы юан имән төбенә чүгәләделәр. Аркаларындагы юл капчыгын салып, андагы ризыкларны берәм-берәм чыгара башладылар. Хәлим дә үз капчыгын чиште. Анда берничә йомырка белән ярты ипи, көн кызуында җылына башлаган бер шешә чишмә суы бар иде. Хәлим форсаттан файдаланып калырга ашыкты. Тотлыга. Сез кемнәр, исемегез ничек? Мин Хәлим, сез, дип сорады. Тегерләр бер-берсенә карашып алдылар, берни булмагандай тагын ашарга тотындылар. Озак юанмадылар, итәкләренә төшкән ипи валчыкларын учларына җыеп, кабып җибәрделәр дә капчык авызын бәйли башладылар. Хәлим дә аларга ияргә мәҗбүр булды. Бераздан ниндидер күлгә килеп чыктылар. Ирләр өчен күнегелгән шөгыль булып чыкты. Алар килеп җитүгә үк яшереп куелган җылымнарын алып, шишенеп тә тормыйча суга кирип киттеләр. Җылымның итәкләрен тартып, як-якка казыклар кагып куйдылар. Шуннан соң гына ярга чыгып шишенә башладылар. Чал кунган чәчләре асланып пешкән, сакал-мыек баскан карт ирләр өсләрендәге сәләмәләрне салгач, килбәтсез өрәкләргә охшап калдылар. Буйчан, чандыр, куе кашлы, күк зәңгәр күзле ирнең озын җиңнәре астында яшеренеп йөргән сул кулында бер бармагы юк икән. Шәнти бармагы. Сәер, дип уйлап куйды Хәлим. Эшләгәндә аның бу кимчелеге бердә сизелми. Киресенчә, күп эшләгәне шулдыр әле. Аларның икесенең көчен бергә кушсаң да, Хәлим егәрлеге кадәр булмас булуын. Әмма бу шәнтисез бәндәнең кайчандыр әзмәвердәй ират булуын чамалап белергә була иде. Бераз тын алгач, балыкчылар эшкә кереште. Ике әпә ян-яктагы казыкларга барып тотындылар, ә Хәлимне ишарәләп уртага кертеп җибәрделәр. Ул эшкә кереп, җылымның урта бауларына бәйләнгән илмәкне алга тартып барырга тиеш иде. Хәлим аңлады, эшнең иң авыры аңарда. Әпәләр җәяүләп баралар, ә аңа гел йөзәргә туры киләчәк. Ул карышып нитеп тормады, күл читендәге камышларны куллары белән ике якка аера-аера эшкә кереп тә китте. Ярты чакрымнарга сузылган су тасмасы буйлап шактый бардылар. Хәлим арый башлады. Ярга чыгарга кушып, кулларын силки-силки кычкырып карады. Әмма әпәләр аңа игътибар итмәделәр. Тездән ләмгә батып, ах-ух килеп, кулларындагы таякларын алга өстерәделәр. Хәлимнең тәмам хәле бетте. Аяклары тыңламас, куллары күтәрелмәс булды. Ул әпәләрдән артка кала башлады. Җылым үрмәсенең аякларына уралуын тойды. Кымсыз аждаханың зур авызы Хәлимне һаман үзенә суыра имеш. Ә җылым аның кырык картасы кебек. Хәлим ярдәм өмет итеп, әле бер ярга, әле икенче ярга карады, кычкырганда әйтте. Аның күз карашы ярдагы бер сәер күренешне генә ятлап калырга өлгерде. Шәнтисез әпә бөтен көченә җылымның өске чабуын Хәлимнең өстенә капларга тырыша иде. Берничә тапкыр омтылып та теләгенә ирешә алмагач, ул каршы ярдагы иптәшенә ишарәләде. Хәлим үзе дә сизмәстән шул якка борылды. Анысы да җылым селкенү ритмына ярашып, кулындагы таякны өскә чөя башлады. Җылым судан калкына алмый торды да, кинәт өскә атылып чыкты һәм һавада бер-ике мәртәбә канат җилпеп алганнан соң Хәлим өстенә килеп төште. Шул ук минутта аны бетереп, аска алып төшеп тә китте. Шулай да Хәлим уйлап өлгерде. Бу ике әпә аны үтерергә җыеналар бит. Кемнәр алар? Нигә аны үтерәләр? Ни өчен? Нәрсә эшләгән ул? Кемгә нинди зыяны тигән? Әллә күпме сораулар белән бергә Хәлимнең аңзихене дә баш миеннән аерылып, читкә каядыр өскә, күк катына очып менеп китте. Ә ул һаман аска, күл төбенә төшүендә булды. Әмма керәшүеннән туктамады Хәлим. Соңгы мәртәбә якты дөньяны күреп калырга теләгәндәй, бөтен булган һәм булмаган көчен җыеп өскә омтылды. Ләкин су өстенә кадәр күтәрелә алмады. Бары тик уң кулы гына күл өстендә пәйда булды. Хәлим моны әллә ничек кенә тоеп алды һәм үзе дә сизмәстән бармакларын учына кысып, шәнтиен өскә күтәрде. Бу хакта ул үзе белмәде. Моны зиһен төбендә йокымсырап яткан тоем эшләде. Ә тоем Хәлимнең балачак хатирәләре арасыннан нәсел кушаматын сөйрәп чыгарды. Шәнти. Малайлар Хәлимне шулай дип үртиләр. Еш кына шәнти бармагы күрсәтеп җанга тияләр иде. Әнисенең сөйләгәне бар. Шәнти күрсәтсәләр, әтисе дә шыгырыннан чыгып, җенләнеп йөри торган булган. Хәлим күл буендагы ширәндә аңына килде. Кемдер авыр йодрыгы белән аның күкрәгенә баскалап маташа иде. Кем икәнен башта аңламады ул. Бөтен дөнья әйләнә, күк әйләнә, ярлар, куаклар, кешеләр әйләнәләр.
Янындагы ике бәндәне Хәлим шундук танып алды. Теге әпәләр бит булар. Аны үтерергә уйлаган әпәләр. Берсе тезләнгән килеш яр тулып чәчелеп яткан балыкларны җыя иде. Икенчесе Хәлимнең айныганын күреп елмаеп куйганда итте. Ниндидер рәхәт тойгы кичереп, егетнең үлем кыскычы белән кысылган йодрыгыннан турпаеп торучы шәнтиен сыйпап алды. Аннары үзенең шәнтисез кулларын Хәлим күзләренә якын ук китереп, әйләндереп күрсәтә башлады. Күлдә нәрсә булганын Хәлим барыбер аңлап җитә алмады. Әллә батырдылар аны, әллә коткардылар. Дөресен әйткәндә, бу хактаның уйлыйсы да килмәде. Исән калуына сөенеп бит алмады ул. Шунда ук урмандагы утарда калган Майяны уйлап куйды. Күңелендәге иң матур хисләр шул урман кызы белән бәйләнгән шул. Бираздан Хәлимгә тәмам хәл керде. Ул торып утырды. Әпәләр белән бергә капкалап алды. Тотылган балыкларны ике ир үз капчыкларына тигез бүлеп салдылар. Хәлимгә авырлык китергә теләмәделәр. Бу сәяхәт Хәлимнең тормышын кискен үзгәртте. Хәлимгә битараф йөргән әпә-ирләр аңа якынрак булырга, адым сайын аңа ярдәм итәргә тырыша башладылар. Очрашканда да йөзләренә сизелер-сизелмәс кенә елмаю куна, Хәлим дә аларга елмаеп баш кага. Галимҗан Гыйльманов. Албастылар. Он 18-нче бүлек. Агачларда яфраклар саргая башлаганчы, басулардагы игенне җыеп сугып куйдылар. Бөтен эш кул эше белән башкарылды. Чалгы белән йыккан игенне бер-ике атна кояш астында тотканнан соң, урта бер җирдә ындыр табагы ясап, чүмәләләргә өйділәр дә, таяк тәпәчләр белән тукмап, орлыкларын пыяла кебек тигез җиргә кактылар. Аннары бер-ике кат җилгәргәч, капчыкларга салып, җир куенына кертебрәк төзелгән бура амбарга салдылар. Гөмбә, җиләк, шымырт, балан җыюда гөрләп барды. Майя бу эшләрнең остасы иде. Капчык-капчык кипкән җиләк-җимешне шулай ук амбарга кертеп өйділәр. Хәлимгә һәр эшкә яңа баштан өйрәнергә туры килде. Хәтере каядыр убылып төшеп киткән иде аның. Күңелендә төпсез шуңыл гына караеп ята. Зихене саф, чиста булса да, аның артында ниндидер салкын, шымлы бушлык иде. Хәлим бик сәләтле, хушлы булып чыкты. Аңа нинди дә булса эшне бер күрсәтүдә җитә. Шундук бу эшне җиренә җиткереп башкара иде. Тән хәтере дигән нәрсә дөрестер күрәсең. Хәлим дә үтә сәер бер хәлгә тарган ахры. Аң хәтере югалган, әммә тәне, куллары барысында ятлап алып калган. Шуңа күрә дә ниндидер эшкә тотыну белән ул аны бик тиз үзләштерә. Шактый камил дәрәҗәдә эшләп чыга иде. Балык киптерү, тозлау белән дә, гөмбә әзерләү белән дә шулай булды. Хәтта кышка ит каклауны да тора-бара Хәлимгә ышанып тапшырдылар. Хәлим килгәч утарда бер тамак картты. Кышка азыкны күбрәк әзерләргә кирәк иде. Утарда ит төп ризык. Шуңа күрә асраган мал-туар белән генә шикләнмичә, урманга вак-төяк җәнлек, кош-корт ауларга да чыккаладылар. Капканга берничә кабан, хәтсез генә куян эләкте. Эткә дә өлеш тия иде. Капканга төлке эләккән көн аның өчен бәйрәм көн. Кышкы кием, түшәк өчен тиресен салдырып алгач, төлкенең итен утарда яшәүче эткә ыргыталар. Бу эт хакында аерым сөйләргә кирәктер. Аның үз исеме дә юк. Шакырганда да «Хау-хау» дип кенә җибәрәләр. Теге ике телсез әпә авызыннан чыккан бердән бер сүз дә шушы «хау-хау» иде. Соңыннан Майя Хәлимгә бу эт хакында кеше ышанмастай әйберләр сөйләде. Имеш бу эт башта эт булмаган, ә бер мәхлук кеше булган. Шушы утарда карчыкларга хезмәтче булып гомер сөргән. Бер вакыт бу кеше качып киткән. Кая чаклы качалгандыр беркем дә белми, әмма 3 көн дигәндә утар ияләре теге ике карчык аны каяндыр табып алып кайталар. Бираздан бу кеше тагын кача, тагын. Шуннан соң карчыклар аны кара сихер белән эшкереп эткә әверелдергәннәр имеш. Чынлап та эткә охшамаган бу эт. Бер вакыт карчыклар эт баласы алып кайттылар. Бу кешек хау-хаудан курка иде. Шул куркуыннан үлеп тә китте бугай. Берничә көн чинап ятты да җан тәслим кылды. Менә шул хау-хауын ияртеп ауга баргалады Хәлим. Капкын куярга өйрәнгән иде инде ул. Әмма аңа капкын кую ошамый.
Аның тамырларында кыргый кан уянып китә дә, бераз баш күтәреп йөргәннән соң бер заман каткан миен, ярым зәгыйф зихенен дөмбәсли башлый. Бабаңнар киек җәнлекне ничек аулаган булса шулай аула, йөгер, чап, бәр, сук, артларыннан барып бастыр, тот, үтер. Берәр җәнлек күренеп китсә, Хәлим үзе дә азартка керә, бөтен дөньясын онытып куа башлый, шушы эзәрләүдән тәм таба иде. Еш кына куган җәнлек тотылмый да, әмма ул моңа һич борчылмый. Гүя бу ауда табыш үзе мөһим түгел, иң мөһиме сунарчылык азарты. Кан сүлеккә үтеп кайнаган тиле кыргыйлык хисе. Хәлим Хау-Хауның акылына шаклар ката. Хуҗасының уен, ниятен белеп тора иде бу эт. Юри сынаганы булды. Әнә анда барып бас дип уйлап кына бетерә, Хау-Хау бара да баса. Ауда да килешеп киттеләр. Соңга табарак куян төлкене Хәлимнең алдына ук куып китерә иде Хау-Хау. Үрелеп сугасы гына кала. Сугу дигәннән утарда мылтык мазар юк. Ау сунар кораллары булып, таяк, тәпәш, тимер башлы сөңге яисә озын пычак хезмәт итә. Хәлим ук җәя әмәлләп карады, әмма әллә ни кыра алмады. Ялгыш атып, Хау-Хауның аягын яралагач, карама агачыннан бөгеп ясаган җәясен учакка тотып атты. Утарда Хәлим тора башлагач, анда яшәүчеләрнең тамаклары туйды, өсләре бөтенәйде. Егетнең яшьлеге, җитезлеге, уңганлыгы аркасында кышны кышларлык утын, азык-төлек, тун кием әзерләнде. Көзге яңгырлар башланганчы бөтен уңыш җир келәткә кереп бетте. Киртә белән тотып алынган бакчада мич чуены кебек мәхәббәт, тыгыз кәбестә башлары гына агарып утыра бирделәр. Тагын чигендер, кишер, шалкан кебек яшелчә азыгы калды әле. Хәлим ауга чыгып йөргән арада әпәләр бәрәңгене алып бетереп базга салганнар, алачык түбәләрен ябу, ныгыту чараларын күргәннәр иде. Көзге яңгырлар ешайгач, карчыклар да утарда ешрак күренә башлады. Җәй көннәрендә Хәлим аларны 5-6 мәртәбә генә күреп калган иде. Иртәнге өстәл артында тавыш-тынсыз гына очрашуларны искә алмаганда, ул бу сәер карчыклар белән аралашмады. Шуны гына сизде. Бу ике җан иясе Шәүлә кебек әллә каян кайтып киләләр дә, бераз яшәгәч, шулай ук Шәүлә кебек тагын каядыр китеп юкка чыгалар. Алар юкта хуҗалык эшләре, табын хезмәте мая өстенә төшә. Хәлим исә булдыра алган кадәр кызга булышырга тырыша иде. Гомумән маяны бер туктапсыз үзенә тартып тора. Бу ымсыну кайчакта югалып юылып бетә яза, кайчакта түзеп булмаслык дәрәҗәдә көчәя. Бу вакытта Хәлим үзен кая куярга белми. Кыз белән очрашу эзли, йоклый алмый изашигә, газаплана. Менә хикмәт. Хәлимнең хәлен сизгән кебек, андый чакта Майя аны үзе эзләп таба иде. Ул көнне иртә таңнан алып кичке иңгер-меңгергә кадәр яңгыр койды. Көз башы үзен сиздерә. Яңгырга ияреп, салкынча җил килеп җиткәч, ул алачык төбендә генә тукталып калмыйча, бөтен ярык-ярыктан кысылып булса да эчкә керергә азаплана. Керә калса инде чыгып китәргә җыенмый. Шактый вакыт җанга тиеп азаплый иде. Түшәктә уйланып яткан Хәлим ишек тавышын ишетмәде дә. Майя шулай тавышсыз тынсыз йөри белә. Кайчакта Хәлим стена ашада йөрми микән бу кыз дип уйлап та куя. Хәлимнең күзләре йомык. Маңгаена кагылган салкын кулны башта тоймады ул. Кулдан күчкән суык, дымлы маңгая аша ми шәрәфләрен ишетә башлагач кына күзләрен ачты. Шул ук сихри карашка, шар ачылган күк зәңгәр күзләргә тап булды Хәлим. Кызның озын чәчләреннән тамчылар тама, өстендәге юка күлмәге маммасу, беләкләре ишүдән ябыгып, биришеп калган. Хәлимнең күзләре ирексездән Майяның калку күкрәкләренә төште. Юеш күлмәк аша бүртеп торган ике төймә аның күзләрен суырып алыр кебек иде. Ни өчен шул урынга караганын Хәлим аңлата алмый. Әмма шушы калку күкрәкләрдәге бу төймәләрне тотып карау теләге аның канын кыздыра, ирлек дәртен көчәйтә иде. Кыз да Хәлимнең карашын сизде. Хәлим нидә булса уйлап өлгергәнче, кискен генә арты белән борылып, юеш күлмәген салып та атты, мич янындагы чыбыкка җәеп элеп тә куйды. Аннары ауга чыккан кыргый җәнлек кебек мыштым гына килеп Хәлим янына менеп ятты. Яны белән борылып Хәлимне кочаклап алды, тәненең һәр чыкыры, һәр калкулыгы белән сыенып тынып калды. Кызның салкын тәне Хәлимне ишетеп җибәрде. Әллә кыз алдында каушау, уңайсызлану, курку, аның жан түренә урамнан кергән салкын мәче булып йөгердеме? Хәлим хушын чак-чак җыеп, түшәк читендә яткан япманы тартып китерде дә,
кызның өстенә кыплады. Нишләргә дә белмәде Хәлим. 2 айлык кына хәтер капчыгын күпме генә кармалап капшап эзләнсә дә, ул моңа охшаган хәлне таба алмаячак иде. Кыз тәненнән бөркелеп торган салкынлык Хәлимнең җанына үтеп керә башлады. Ул үзе дә сизмәстән читкә тайпылды, әмма Майя аның беләгеннән нык кысып тоткан иде. Хәлим башкача тартышмады. Кызның ихтыярына буйсына барып, ниндидер бер дәртле ымсыну хисе белән үзе дә аның салкын, юеш тәнен кочаклап алды. Хәтсез генә тын яттылар. Бер-берсенә сыйнышып яткан 2 яшьтән бер ритмда, бер көйдә яши башлаганнар иде бу минутта. Хәлимнең уйлары яшен тизлегендә йөгерешә башлады. Хәзер нишләргә? Нигә керде бу кыз? Кем булып керде? Туган булыпмы, дус булыпмы, сөяркә булыпмы? Әллә ата-ана җылысын сагынып кергәнме ул? Кем булып юатырга, иркәләргә, назларга соң бу урман баласын? Менә бит, тәне баканыкы кебек сап-салкын. Бөтен җан бәгыре ишегән ахры бу табигать затының. Кем соң ул урман кызы? Хәлим кебек үк бер мәхлукмы? Үткәнен, хәтерен югалткан Хода бәндәсеме? Майя. Хәлим авырлык белән генә сүз башлады. Урманда, утарда ул башкалар белән сөйләшми, дөресрәге теләсә дә сөйләшә алмый. Ә менә Майя янында ул бераз бушана, аң зихне дә кызурак эшли. Хәтер елгасындагы дулкыннар да шәпшеп килеп дулкынлана. Иң мөһиме, ул авырлык белән генә булса да сөйләшә башлый. Бу юлы да шулай булды. Майя янында берничә минут ятуга аңа тавыш инде, аның теле ачылды. Майя. Хәлим. Майя, син әйбәт кыз. Син дә әйбәт, Хәлим. Майя, син кем? Каян син? Мин урманнан. Ничек инде урманнан? Әйе, минем әнкәм, әткәм урман ияләре. Әбиләрем шулай диләр. Алай булмый, Майя. Ничек инде урманнан кеше тусын ди. Була, Хәлим. Әбекәйләр мине сабый бала чагымда ук урманнан бүре өненнән табып алганнар. Бүре имеп үскәнмен мин. Бүре балалары белән бергә. Ә бүре өненә мине урман ияләре салган. Майя, теге чакта бүреләр белән нәрсә булды соң? Ничек куркыта алдың син аларны? Алар миндә үз тиңнәрен таныдылар. Ул чакта мин алар каршына бүре булып чыктым. Миндә 2 төрле кан ага, бүре каны белән әдәм каны. Ул чакта бүре сөте белән кергән кан кытыра иде. Менә шул куркытты да ерткычларны. Мин бит бүреләрнең күзенә туры карый алам. Гади адәм баласы бүре күзенә карый алмый. Минем көчем дә шунда. Хәлим башын күтәреп кызның йөзенә карады. Шунда ук йөрәге жу итеп китте. Аңа таба 2 утлы күмер кисәге карап тора иде. Икенче мизгелдә бу күз күмерләр җем-җем итеп алдылар да тоныкланып калдылар. Күксел төскә кереп, ялтырап, балкып тора башладылар. Хәлим Майяның чәчләренә кулын тидерде. Бармак очлары белән генә кагылып, маңгай, кашлар өстеннән сыйпап үтте. Бираздан аның күрәктәй учы кызның ябык, әмма күркәм йөз битләренә төшеп ятты. Яшь гынахсыз тәннәреннән бөркелеп торган дәрт шаукымыннан тәмам җылынып, изрәп беткән 2 гәүдә бер-берсенә тартылдылар. Әмма шул вакытта хау-хауның тынык кына өргәне ишетелде. Әбиләр, дип пышылдады Майя. Менә ул Хәлимне соңгы мәртәбә кысып кочты да, торып күлмәген киеп куйды. Аннары сәкедә ятып калган Хәлимгә борылып карады. Кызның күзләре урынында берничә минут элек янып алган 2 күмер кисәге кабат пәйда булды. Ләкин бу юлы Хәлим ул ут бөртекләреннән курыкмады. Киресенчә, алар бу юлы нурлы йолдызлар кебек мөлаем җимелдәп күренәләр иде. Майя чыгып киткәч тә Хәлим шактый уйланып ятты. Ул йортның икенче башында пышан-пышан сөйләшүче карчыкларны да, бер караңгы пичмакка бәйләп ташланган, кыйналудан күгәреп беткән тәнен салам өеме астына яшереп елап ятучы Майяның җанга төшәрлек итеп ыңгырашуын да ишетмәде. Зиһен савытында бөтерелеп йөргән бер фикер аңа йокларга ирек бирми иде. Үзе хакында ник сорады ул Майядан? Аның тән кабыгында яшәп ятучы Хәлим кем ул? Каян ул? Майя беләдер. Ул белергә тиеш. Ул бит сихергә, тылсымга ия. Ул бит гадәти кеше түгел, ул рух, урман рухы. Урман рухы. Урман. 19-нчы бүлек. Бер көнне утар аша аучылар узды. Иртән иртүк сәер башланды бу көн. Әле кояш кыздырып ала, әле салкынча яңгыр явып үтә. Кояш белән кара болытлар көрәшкән мәлдә зәһәр җил давыл кузгалып,
агачлар бер туктаусыз ыңгырашып, гүләп тордылар. Кояш күренүгә җил туктап кала, болытлар күк йөзен томалый башлауга кабат кузгала. Бу көнне Хәлимнәр абзар кура тирәсендә эшләп йөриләр иде. Төшке аш вакыты якынлашып килә. Җанга тигән яңгыр да басыла башлады. Күк йөзе ачылып, яктырып китте. Нәкъ шул мәлдә Хәлим яшәгән алачыкның икенче ягында җанлану башланды. Теге сихерче карчыкларның ашыгып сөйләшүе ишетелде. Кирип-чыгып йөрүләре дә ешайды. Менә алар Хәлимне алып кайтканда кигән кара япмаларын ябынып чыктылар да, йөгерә атлый урман эченә кирип югалдылар. Абзар эченнән йөгереп чыккан ике әпә озак кына карчыклар киткән якка карап тордылар. Аларның йөзенә курку катыш шым кунган иде. 10 минутлар чамасы вакыт узгандыр, урман эченнән тынык кына эт өргән тавышлар ишетелә башлады. Бу тавышлар көчәйгәннән-көчәеп, аланлыкка һаман якыная бардылар. Менә бер вакыт кара урман авызына этләр иярткән ике аучыны аланлыкка чыгарып җибәрде. Зәһәр өрә-өрә алга ыргылган этләренә чак-чак кына өлгереп, йөгерә атлый барган аучылар үзләрен бик сәер тоттылар. Гүялар аланлыктагы алачыкларны, абзар кураларны, ындыр бакчаларны, сукмак буенда гына торган кыйыны бөтенләй күрмиләр иде. Аучылар ничек тиз килеп кергән булсалар, аланлыкның аргы башына китеп, шулай ук юкта булдылар. Әмма алар күздән югалсалар да, этләр тавышы шактый вакыт утар өстен шумландырып торды әле. Хәлим аңлады. Аучылар кеше торган утар аша үтүләрен белмәделәр дә, сизмәделәр дә. Димәк, алар да сихер зәхмәткә тап булганнар. Алар да алдандылар. Әлбәттә, бу да теге карчыклар эше. Урманда яшәгән гомер эчендә Хәлим башка чит-ят кеше күрмәде. Шулай да эт иярткән аучыларның бу якларга килеп чыгуы аның күңеленә корт кертте. Өмет корты. Хәлим бөтен зиһенен туплап уйланды. Кайдадыр башка дөнья бар. Хәлим дә әнә шул билгесез дөньядан килеп чыккандыр бу Алла каргаган җиргә. Өмет шундый нәрсә бит ул. Күңелгә яшәү дәрте. Яшәү мәгънәсе бирү белән бергә тормышны тынгысыз итә. Бер туктаусыз җан бәгырне бимазалап, кимереп тора. Хәлим дә тынычлыгын югалтты. Әмма бу рәхәт тынгысызлык иде. Аның зиһен астында максат барлыкка килде. Хәлим кешелек сыйфат хасиятләренең яңадан уянуын, терелүен сизде. Аңын томалап алган сихернең кимүен, бушануын тойды. Аның хәтере кайтмаган әле. Әмма ул инде үз акылында, хушында. Хәлим качып китәргә карар кылды. Ләкин майыны күрмичә, аның белән хушлашмыйча китәргә ул теләмәде. Нигәдер соңгы көннәрдә күренми башлады бу кыз. Авырып киттем әллә теге көнне Хәлим белән бер түшәктә ятуыннан уялып йөриме? Табынны да карчыклар үзләре әзерли. Табак савытны да карчыклар юа, сыерларны да алар сава, гүя моңа кадәр майы булмаганда. Хәлимгә бу бик сәер тоелды. Ул карчыкларның берәр кая чыгып китүен көтеп йөри башлады. Әмма үч иткәндәй, теге зәхмәтләр бер кая да китәргә җыенмыйлар. Димәк, майы янына ишек аша керү мөмкин түгел. Тәрәзә тишекләре дә эчтән томаланган, нәрсәдер булган монда, ниндидер сер бар. Әнә бит, бер атнадан артык инде майының тышка чыкканы юк. Әллә аны берәр сихергә юлыктырганнармы бу хәшәрәтләр? Ниһаять Хәлим уйлап тапты. Ул карчыклар ягы белән бүлеп торган саман диварны тишәргә, шул тишек аша майы белән элемтәгә керергә, бу сәер хәлне ачыкларга булды. Чалгы очыннан ясалган пычак белән быраулап, 3 көн тиште ул саман кирпечне. Карчыклар көннең күпчелек вакытын алачыкта уздыралар. Үчиткәндәй, бу көннәрне Хәлимне дә аланның аргы башындагы келәтләргә эшкә җибәрә башладылар. Аннан-моннан вакыт урлап булса да, Хәлим 3 көн дигәндә 2 карыш калынлыгындагы саман кирпечне тишеп чыкты. Тишеп үк бетермәде. Шул тишек аша кеше сөйләшкән тавышлар ишетелә башлау белән туктап калды. Карчыклар идә иде бу вакытта. Карчыкларның кызгын карга каркылдавын хәтерләткән тавышлары ишетелми башлагач та, Хәлим бераз көтеп торды әле. Аха. Майы үзе генә калды ахры. Тукта, ул мондамы соң? Баягы сөйләшүдә кызлар тавышы ишетелмәде бит. Менә ул йөзен тишеккә терәп диярлек куйды да, ярым пышылдап: "Майя!" дип эндәште. Әлбәттә, бу пышылдау авазын Майя ишетмәгән иде. Хәлим нәрсә булса шул булыр дип, бөтен дөньясына кул селтәп кычкырып дәште. "Майя!" Дивар артындагы бүлмәдә нәрсәдер шыгырдады. Идән ахры.
Нәрсәдер шыбыр-шыбыр килде, шуыша башлаганда итте. Салам шыбырдаган тавыш бугай. Хәлим тагын дәште. Майя, син мондамы? Ишек аша таныш тавыш ишетелде. Хәлим, Хәлим. Кыз елый иде. Майя, син идәмени? Ник чыкмыйсың? Хәлим. Майя сулкылдап елый иде. Майя, нәрсә булды сиңа? Нигә юкка чыктың? Майя, әйт инде. Бераз дәшми торганнан соң авыр сулап куйды да, кыз сүз башлады. Хәлим, мине әбекәйләр бәйләп ябып куйдылар. Синең белән бергә булуымны сизгәннәр, теге көнне иснәнделәр дә кыйнап кертеп ташладылар. Алар ис буенча да сизәләр бит, эт кебек. Нигә миннән куркаларсың алар? Мин кемсең, Майя? Синең кем икәнлегеңне мин дә белмим. Синең сирең сихер тамгасында. Әмма минем белән аралашкан чакта сиңа йыккан сихер зәхмәт кими башлый. Мин моны беләм. Майя, мин качам моннан. Ай-ай. Качалырсың микән, Хәлим? Әбекәйләр бик сизгер бит. Урман ичендәге сихер чиге дә куркыныч. Әбиләр булмаса да, бу сихер чиге кешенең ис-хушын ала ди. Аны ничек белергә соң? Саргылт тузаны сибелгән җир күрсәң, сихер читенә җиткән булырсың. Аңа кагылырга, хәтта якын барырга да ярамый. Майя. Хәлим әйтергә ниятләгән сүзен оныткан кеше кебек төртелеп тукталып калды. Нәрсә, Хәлим? Майя, әйдә бергә качабыз. Ничек тә икәү яшәрбез әле, Майя, ха? Майя бераз тын калып торды. Аның авыр итеп сулаганы, ара-тирә уфылдап куйганы ишетелә иде. Юк, Хәлим, мин моннан кача алмыйм. Мин бит бу әбиләргә гомерем белән бурычлы. Аннары качсам, әбекәйләр бик тиз табачаклар, чөнки минем исне, җылыны алар бик яхшы беләләр. Минем аркада син дә бик тиз харап булырсың. Качсаң, үзең генә кач, Хәлим. Майя, мине онытма, яме? Хәлим, син дә мине онытма. Бүре кызым Майя, мин онытма. Майя, нигә синең исемең шундый сәер? Майя, күк алласының, бөтен дөнья алласының хатыны, кояш кызы. Мин шул Алихәнең исемен йөртәм. Минем бүлмәдә бу Алихәнең сыны да бар. Майя, мин сине алырга киләчәкмен. Көт син мине, яме? Миңа нәрсә булсын? Үзеңне сакла, Хәлим. Мин киттем, Майя. Әбиләр өйдә юк чак, тизрәк урманга кирип китәргә кирәк. Сау бул, Майя. Мине онытма. Соңгы сүзләрен ярым пышылдап әйтте Хәлим. Ниндидер ички мәгънә биреп, бөтен җанын салып әйтте. Үзе Майяның җавабын да көтеп тормыйча, ашыгып чыгып китте. Урманга керә торган сукмак буенда аңа хау-хау иярде. Хәлим куып та карады, таяк мазар да атты, әмма эт калмады. Хәлим йөгерә атлы шактый барды. 1-2 чакрым киткәч тынычланды, адымнарын акрынайтты, утырып хәл алды. Шунда гына фикерен бер ноктага туплап уйлый башлады. Кая бара ул? Бу урманның берәр чиге бармы? Эчәргә су да, ашарга бер телем ризык та алмадыласа. Эте дә телен асылындырып, башын кырын салып, салкын гына карап тора Хәлимгә. Я, нәрсә кирәк сиңа миннән? Нигә ярдың? Әллә дөресме? Кайчандыр син дә качкан идеңме? Син дә кеше идеңме? Менә минем кебек, ха? Хау-хау ыңгыраша-шыңша сузылып ятты, ике аягын алга сузып, башын аяклары өстенә салып, күзләрен йомып тынып калды. Нәрсә әйтергә теләде эт? Хәлим аңламады. Үз юлын дәвам итте. Хау-хау да сикереп торып, аны чабып узып китте. Ул хуҗасына тугры этләр кебек бераз алга йөгереп китә дә, Хәлимнең килеп җиткәнен көтеп ала, тагы алга китә, тагын көтә. Ул шулай хуҗасына ачыграк урыннарны, йөрергә җиңелрәк сукмакларны сайлап күрсәтеп бара. Менә бер вакыт хау-хау шыңшып куйды. Хәлимнең беренче уе йылан хакында иде. Йылан мазар күренмәде, әллә тәпие шырпыга яисә ике ботак арасына кысылганмы? Якынрак баргач, Хәлим гаҗәеп күренешкә тап булды. Хау-хау кичкенә ачыклык уртасында тырпаеп утырган агач төбе янына сузылганда, башын силки-силки, шыңшып, чинап, бәргәләнеп ята. Хәлимнең күзе төп өстенә төште. Аның йөзлегенә саргылт тузаны сибелгән. Сихер чигенә җиттем дип уйлап өлгерде Хәлим һәм әллә ничек кенә башы әйләнеп китте. Әмма егылмады, якындагы кушкаенга тотынып калды. Бираздан ул айныды,
Баштагы авырту, зәһәр шыңлау кимеде, аның ышый башлаган күңеленә тагын ышаныч катыш өмет нуры кирип тулды. Хау-хау калдымы юкмы борылып карарга да кыймады Хәлим. Барды да барды. Егәрлеге тәмам беткәч кенә утырып хәл алырга булды. Алда тын сулышны киңәйтеп җибәрә алырлык ачыклык эзләде. Ага. Әнә анда актап бар. Утырып торырга агач төбедә тора. Хәлим шунда омтылды. Әмма карайып торган төпкә җитәргә 2-3 адым калгач сөртенеп китте дә, келәм кебек тигез яшел үлән өстенә капланды. Башын калкытмакчы булды, әмма бу вакытта аның буыннары йомшап калган, баш мие мәлҗирәгән, күзләре әйләнеп чыккан иде инде. Ул хәтта янында буыла-буыла мышнап яткан хау-хауны да, борын төбендәге төп өстендә саргаеп торган тузан иемендә күрерлек хәлдә түгел иде. Үзенең берничә чакрым урап, кабат шушы зәхмәт чигенә килеп чыгуын да белми калды Хәлим. Белсә, аның белән берәр хәтәр хәл булыр иде мөгаен. Хәтәр хәл булмый калды. Чөнки бу Ходай Тәгалә Хәлим язмышына билгеләнгән сынауның башыгына иде әле. 20-нче бүлек. Хәлим ниндидер су шыбырдавына уянды. Уянды, әмма күзен ача алмады. Аның бөтен аң зиһене бетәшеп каткан, көч егәре ташлап киткән. Шулай да зиһен тәгәрмәче акрын гына әйләнә. Кайда ул? Нинди су шишмә буенда ята? Янда берәрсе бармы? Тукта, ул бит качып китеп бара иде. Кача алдымы соң? Әллә бу бөтенләй яңа дөньямы? Хәлим теләсә дә ачты күзләрен, теләмәсә дә ачты. Әмма соңыннан нигә ачканына үкенде. Ул сихерчеләр утарындагы алан уртасында үсеп утырган тупыл төбендә чалкан төшеп ята имеш. Кул аякларын як-якка җәеп ташлаган, аларны кыймылдатырга һич ирек юк. Су дигәне шушы тупыл агачының җилдә шыбыр-шыбыр килеп утыруы икән. Җил көчәйгән сайын шыбырдау көчәя, җил басылганда шыбырдау тынып кала. Тагын көчәя, тагын тына. Тукта. Тупылның яшел ябылдышлары эчендә нәрсә караеп торасың анда? Ниндидер җәнлек ахры? Юк, урман җәнлеге түгел бу. Бу утар эте бит, хау-хауласа бу. Нигә аны асканнар? Нигә элеп куйганнар соң? Нинди гаебе бар бу мәхлукның? Шунда ул үзенең качырга җыенуын, аңа хау-хауның ияреп баруын исенә төшерде. Йөрәге жу итеп китте. Димәк, кача алмаган, тотылган икән. Тотып алып кайтканнар аны. Шунда ул тагын аңын югалтуын тыйды. Бөтен тәне җаны убылып, ниндидер кысан, караңгы коедан төшеп китте ул. Бераздан кое очында ачыклык күренде. Якынайды да, күзләрне авырттырырлык итеп ачыла, яктыра башлады. Хәлимнең күз алдында тагын тупыл агачы пәйда булды. Тик бу юлы тупылны бирчек актап төшерелгән кара җәймә чорнап алган иде. Юкла, кара җәймә түгел икән бу, күк йөзе икән. Ак җемелдәвек таплар күктәге йолдызлар икән. Хәлим кулын кузгатырга тырышып карады. Бармакларында җанлылык сизде, әмма кул аякларын җыеп ала алмады. Алар 4 якка кагылган чий казыкларга нык итеп бәйләп куелганнар иде. Тик бер карыш, хәтта 1.50 дә кузгалырлык түгел. Кайсыдыр яктан җылылык тойды Хәлим. Учак бит бу. Ниндидер зур учак, шартлап янган кисәүләрдән купкан очкыннар багана булып күккә күтәреләләр. Бераз күтәреләләр дә күктәге йолдызлар белән кушылып, кара җәймәдәге ак таплар санын күбәйтәләр. Хәлим каяндыр тынык кына ишетелгән барабан тавышларына игътибар итте. Башын күтәреп алачыкларга таба карады. Аннан шымлы салмак кына шуышып, 2 кара шәүлә килә иде. Берсенең кулындагы утлы кисәүдән йөзләренә яктылык төшә. Очлы кәкре борыннары, алга бүлтәеп чыккан килбәтсез иякләре күзгә чалынып китә. Төпсез күзләреннән ниндидер дым төтен ургылып тора кебек. Берсе тоткан барабан кебек нәрсә бар. Ул барабан карчык суккан сайын үләр алдыннан соңгы тапкыр калтыранып куйган малтуар кебек силкенеп калтыранып ала. Карчык билгеле бер ритмга ярашып, барабанны сак кына кагып килә. Утлы кисәү тоткан икенче карчыкның бер кулында ниндидер үләннәр, ботаклар көлтәсе. Хәлим ачык сизде, аны җәзага тартачаклар. Ниндидер сихри йола башкарылачак хәзер. Барабан тавышы һәм учак шул зәхмәт туеның иң беренче һәм иң шымлы хәбәрчеләре иде. Әбиләр Хәлим яткан чирәмлеккә якын ук килделәр.
Кулына үлән бәйләме тоткан карчык учак өстенә килеп, ут өстенә бер кочак дымлы үлән ташлады. Учакка бу ошамады ахры, ул төн йөзенә саргылт көрән төстәге төтен болыты атты. Бу төтен тирә-якка җәелә башлады, ул гына да түгел, тиз арада бөтен дөньяны сасытырга өлгерде. Карчыкларның берсе әшкелтем сасы төтенне Хәлим ягына куа башлады. Бу гына ярдәм итмәгәч, учактан янып пыскып яткан бер-ике куак ботагы алып, корбанын төтәсләргә кереште. Икенче карчык барабан кагуында булды. Анысы салмак кына атлап, җиргә казыклар белән шыплап беркетеп куелган Хәлимне урап әйләнеп йөри. Урталыкта яшькелт соры төтен беркеп, зәхмәти йола башкаручы шаман карчык ара-тирә сәер тавышлар чыгарып куя, әллә көйли, әллә мәҗүси дугалар укый. Бу төтенгә Хәлим башта әллә ни игътибар итмәде, бирешмәде. Әмма бераздан сәер халәткә керә баруын сизде. Ул бөтен барлыгы белән ниндидер җиңеллек, рәхәтлек тойды. Һәр нәрсә матур булып күренә башлады. Төн көнгә әверелде, агачлар җитте яшел төскә керде. Мәҗүси бию башкаручы сихерче карчыклар гүзәл кызлар кыяфәте алды. Кигән киемнәре дә аппак иде аларның, йөзләре дә, куллары да аппак. Гүзәл кызларның берсе якын ук килде дә, иелеп Хәлимнең күзләренә бакты. Кышкы елга бозы астыннан якты дөньяга карап торган кебек халәт кичерә иде Хәлим. Уяна, аңына килә, диде теге кыз. Кем уяна? Нигә уяна? Ничек аңына килә? Үз аңында ласа ул. Тик теге карчыклар кая киткән соң? Учак кая киткән? Сихерчеләр утары кайда? Нигә бу кадәр дөнья аксың әле? Хәлим тәмам уянып җитте. Тагын берничә мизгел төш белән өн арасында бәргәләнеп торды да, фани дөньяга, шифаханәдәге аппак бүлмәгә шундый ук халатлар кигән, аппак йөзле шәфкать туташлар янына ниһаять күрше кроватта аппак мендәргә башын төртеп йоклап киткән әнисе янына кайтты. 21-нче бүлек. Шифаханәдә бер атналап юангач, Хәлимне авылга озаттылар. Баш ярасы төзәлеп, ярым йокылы саташулар кимегәч тә, Хәлимгә бер айлап өй тирәсендә булырга, ятыбрак торырга куштылар. Баш мие кузгалып, аң зиһененә зарар килмәсен тагын дип шикләнделәр. Хәлим төшендә Майяның исемен әйтеп саташкан ахры. Ниндидер албастылар, сихерче карчыклар хакында сөйләнгән. Хәтта эт булып иреп тә күрсәткән ул. Хәлим буларның зиһен ялгышуы түгеллеген аңлый. Әмма бу хакта әйтергә кыймый. Чөнки ул белә, урманда күргәннәрен сөйли башласа, аны ике дә уйлап тормыйча тилеләр йортына ябып куячаклар. Авылга кайткач, Хәлим бераз тынычланды. Шулай да уйлап, тагын бер гаҗәпләнеп куйган чаклары да еш була. Менә бит нинди язмышка дучар булган ул. Ничек килеп чыкты соң әле бу? Нигә аны сайлаганнар бу ачы, шымлы, зәхмәтле сынау өчен? Тагын аптыраш. Шәнти бармаксыз кеше ул кем? Әллә әтисеме? Ни өчен әтисе аны үтермәкче булды соң алайса? Ни өчен кабат коткарып калды? Кем ул Майя? Кемнәр алар, албасты карчыклар? Төрле уйлар белән гөжләп торган тубал башын кая куярга белмичә, кайчакта Хәлим агач юна башлый. Төрле җәнлек, кыш сыннары ясый. Кичкенәдән килгән гадәте иде инде ул аның. Армиядә чакта да бераз шөгыльләнде. Менә тагын җай чыкты. Бу вакыт дигәнен ничек тә уздырырга кирәк бит. Урман хакында уйларга курыкты Хәлим. Качып тотылган көне белән үзде дә, хәтер йомгагының җеп өчен чияләп бәйләп куйды ул. Уйлар урманга таба йөгерешә башлау белән, шул чияләнгән очны таба да, төртә-төртә эчкә кертеп, күренмәслек итеп яшерә торган булды. Кая алай гына яшереп бетереп булсын инде ул уйларны. Бер ел буе биктә яткан хәтер кытырыпмы кытырына, нинди әмәл кылырга да белгән юк. Бигрәк тә Майя хакында уйлый Хәлим. Нәрсә хакында фикер кузгатса да, аның очы шул урман кызына алып чыга. Майяга булган иң газиз, иң матур хисләренә барып ялгана. Бер көнне Хәлим үз-үзенә аптырады. Кулындагы агач кисентесеннән ниндидер кыз сынын юнып ята алса ул. Майя сынын. Менә нинди хикмәтләр була икән бу дөньяда. Улының күңеле утыруын, зиһене яхшыруын, торып йөри башлавын күреп, Сания да тынычланды. Ак бабай да яшкерә, башка күршеләр дә Хәлимнәр капкасына юлны онытып бетермиләр. Хәтта бер аулакта Нәфисә дә кирип чыкты. Хәлим белән күзгә-күз карашып тордылар да, саубулаштылар. Бөтен очрашу күрешу шул булды. Хәлимнең күңеленә Майя кирип утырган, Нәфисә үз язмышына буйсынып,
үз яшәеше белән тәмам килешкән иде. Кыш үзенекен итте. Салкыннарын да, карын да, буранын да кызганмады. Кыш кытырынган сайын Хәлимнең уйлары да буранга ияреп, кабат теге зәхмәтле урман аланлыгына, албастылар утарына исә башлый. Чөнки узган кышта шулай ук бик салкын һәм көртле булган иде.